Бүгінгі күн біз қанағат болу теманы қағылып кетесекпіз. Бұл тема бик актуаль, бұл тема нық бәйлі біздің йөрәгебез менән, үзебезнең эске тойгыбыз менән һәм дә бәхетһезлек һәм бәхетлек менән бәйле. Әгәр дә кеше Аллаһтың биргән ниғмәтләренә мусульман кешеһе шөкер итһә, қанағат булһа, әлбәттә уның күңеле тыныс була. Ул кеше дөньяга карашы ла икенчерәк була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормышын алһак, сахабаларның тормышын алһак, улар авыр сактарда, хатта урада тотып авыз ачканда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм кайһы сакта финики я булма һу маңгына, я кайһы сакта һу менән генә авыз ачкан. Ә хәзер без өстәлебез тулы, Аллаһка шөкер. Ниндәй генә емеш-еләк юк, ниндәй генә ашамлыктар юк, ләкин без Аллаһтың биргән ниғмәтләренә һаман да ирзаһызлык белдерәбез һәм дә канәгать түгелбез. Әлбәттә, был безнең иманыбыздың түбән дәрәҗәһе икәнен күрһәткесе. Шуңа күрә безне Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәндә һәр сакта канәгать булырга, булган нәмәгә шөкер итәргә сакыра. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөннәтенә карасак та, был бөтен тарихи сираһы буенча ла безгә күренеп тора. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһка шөкер, Аллаһка мең шөкер булган ниғмәтләремә дип уйланырга кирәк. Кайһы сакта кеше Аллаһтың биргән ниғмәтләрен һәр сакта булган күп дип кабул итү мөмкин. Без балаларды укыткан сакта да кайһы сакта әйтәбез: балалар, күзләрегезне бер генә минутка ябып торыгыз да күз алдына килтерегез. Хәзер һез ошо мәсьәләдә нисек сыгагыз, нисек өйгә кайтагыз, нисек эшкә һәм я укуга барагыз. Бик авыр, ягъни кеше күрмәһә бик авыр. Һәм дә күзләрегезне асыгыз дип әйтәбез дә балалар әйтә: "Әлхәмдүлиллаһ, безнең Аллаһтың биргән мең шөкер, күрү халәте ул зур бер ниғмәтләрнең береһе" дип. Шулай ук без дә аңларга тиешбез. Кеше теге авырмаенса, кеше бер нәмәһен югалтмаенса күп нәмәнең кадерен белмәй һәм дә Аллаһка шөкер итмәй. Шуңа булган нәмәбезгә шөкер итәйек, Аллаһка һәр сакта рәхмәт әйтәйек. Әлбәттә, шөкер итү ул бер урында гына алга ынтылуды тыймай. Ягъни кайһы бер кеше үзенең ялкаулыгы аркаһында, үзенең эшләргә теләмәгәне аркаһында юк, миңа ошо итә һәм дә берәмә лә кирәкмәй дип тора. Ул дөрес түгел. Әлбәттә, бездә ислам дине алга ынтылырга, күп нәмәләр эшләргә, изгелектәр эшләргә сакырга, изгелектә ярышырга сакыра. Ягъни канәгать булу ул безгә теге бер урында гына утырып, яхшы тормышка, яхшы эшләргә ынтылуды тыймай, ягъни. Ләкин хәзерге вакытта һезгә Аллаһтың тәкъдире буенча нимәләр бар икән, шуга шөкер итеп яшәүне аңлата. Шуңа күрә был көндә үзебезгә әйдәгез, башыбызда булган уйларны ниндәй Аллаһтың биргән ниғмәтләренә без шөкер итмәйбез. Һәм дә уга шөкер итеп, ысын күңелдән намазларда, дуаларда кулдарыбызны күтәреп рәхмәт әйтәйек. Ассаламу алейкум.